100 кат әйткәнче, бер кат эшләп күрсәт. Бу әйтем азрак сөйләргә һәм күбрәк эшләргә кирәк дигәнне аңлата. Ничек эшләргә җыенганыңны сөйләмә. Бары тотын һәм эшлә. Чөнки сүзләр хезмәттә ярдәмчеләр түгел. Эшләнгән эш теләсә нинди вәгъдәдән дә яхшырак. Алтын.